Яшьләре ничек танышты, ничек кавышты, шул яшьлеккә кайтып килик әле. Шул. Ничек әйтик? Танышырамы? Ничек таныштыгыз? Сез Күгәйдә, Илсөя апа Мулла илендә. Мин уйлап йөридем. Фикер минем, бу уй фикер име? Мәсәлән, килеп чыкты. Аллаһу Тәгалә миңа әйтә, шундый ни җибәрер әле? Дараки нурас кояш тия. Турутты, тәкъриб тема. Нигә? Бу әле иләмәсе, үзем уйлыйм. Әйтәм, шундый кыз булсын, үземгә уйлыйм инде. Нинди исең, нинди булырга тиеш иде? Менә, ни? Кәрҗүа булсын. Сәче үрелгән булсын. Менә бит. Менә, и топмас кисә булсын. Башкасы кирәкми. Башкасы дигәнә име? Кер жуса, малайлар чиста була, үзем чиста булам. Шул фикердән алган. Яшь егет менә шуларны уйлый белгән. Мин алдан уйлап йөртәм эшне. Онда колхоз эшенә барганда да шулай. Иләдә. Кая очраттыгыз соң менә шундый кызны? Менә бу булый була бит. Кызык кына бу. Әйтүгә менә мин нидә? Шулай уй фикерне Аллаһу Тәгалә ишеткән име? Шуннан соң булды бу хәзер җиреп шулай. Миңа кыз юк, ни юк әле? Ака мәйтәм давай, ни? İnşallah durayım. Yani bu ini tozandım sonra işlerge. Ne sonra indi ben işe koydum. Bir gün nide indi ömege kuralar mı nige şumuranda bu durarken nide şumuranda teki mektep başında. Mektep ne bilirsin? Kuartırda durarken. Bana bir şundan hazır hanım elemizden yok. Nide şu ömege yürüyüp işlerini kirpişler akılamış, neler akılamış, restoranlar. Dinde. Her bir zaman kaçıp kile bir yep yaşkına kız